Бүген халыкара өлкәннәр көне. Гадәттәгечә, бу көнне өлкән буынга котлау сүзләре, музыкаль чыгышлар һәм рәхмәт сүзләре белән тематик очрашулар үтә. Казанның мәдәният йортларында концертлар, төрле мастер-класслар да узачак. 10 октябрьгә кадәр өлкәннәр пенсия таныклыгы буенча җәмәгать мунчаларына, милли музейга, милли китапханәгә бушлай йөри ала. Өлкән яшьтәге авыруларның өйләренә табиблар үзләре киләчәк. Шулай ук шәһәрнең барлык районнарында өлкәннәргә социаль көнкүреш, психологик һәм башка ярдәм күрсәтү буенча хәйрия чаралары да каралган. Башкалабызның районнарында булачак барлык социаль акциялар турында мәгълүматны экранда күрсәтелгән телефон номерлары аша да белешергә мөмкин. Шулай ук тулырак программа безнең trt-tv.ru сайтында да бар. Гомумән, бәйрәм көннәрендә генә түгел, өлкәннәргә карата һәр вакыт игътибарлы, ихтирамлы, ярдәмчел булыйк.